Исәнмесез эфирда Татарстан хәбәрләре яңатнаны бергә башлыйбыз. Студияда Айгөл Бәдретдинова. Әйтегез, бүгендә ТАССРның 100 еллыгы вакыйгаларын искә төшерик. 1937 елның 27 июлендә СССРның атказанган спорт устасы футболчы Галимҗан Хөсәенов туган. Совет футболы тарихында аны иң яхшы сул як һөҗүмче дип атыйлар. Галимҗан Хөсәенов берничә ел дәвамында Самараның Крылья Советов һәм Мәскәүнең Спартак клублары капитаны булган. 1945 елның бу көнендә Татарстанның халык рәссамы, сынлы сәнгать остасы Мәхмүд Гасыймов туган. Ул бүгенгә кадәр Казанда яши. Бакый Урманчы, Салих Сайдашев, Абдулла Тукай кебек танылган татар шәхесләренең һәйкәлләре авторы. 1992 елның 27 июлендә Татарстанның милли мәдәни оешмалары берләшмәсе барлыкка килә. Ул республикада яшәүче Азәрбайҗан, Башкорт, Чуаш, Мари, Украин, Алман һәм башка милләт вәкилләрен берләштерә. Максаты милләтара һәм динара мөнәсәбәтләрне ныгыту, Татарстан халыкларын дуслаштыру була. Бүген Татарстан халыклары ассамблеясендә 132 милләт исәпләнә. Хәзер без көн вакыйгаларына күчәбез бүген программада. Кекре коянга тиреткәннәр. Безгә игълан иткәндә, менә сезнең машинагыз залогта алып китәм машинаңызны. Ни өчен һәм әлеге гаиләгә хәзер нишләргә? Җеп өчен Рания Абдрахманова эзләде. Татарстан басу кырларында йыланнар саны арткан. Ярты ягы ишкек бек асынып калды. Ярты утайлып куйдым, мен ярты ягы ишкекте калды. Бу нәрсә белән бәйле һәм алардан ничек сакланырга? Җавапларны Арча районында Руслан Хөснетдинов тәзләде. Фатирыннан кулак какканын сизми дә калган. Кертмиләр дә, ачкыч та бирмиләр. Ни өчен әти белән кыз торак бүлешә алмый? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Үз мәшгульләргә ярдәм. Апрель айында минем выручкам 0-га кадәр төшкән иде. Үз мәшгульләр арасында уздырылган конкурста җиңүчеләр кемнәр һәм алар нәрсәгә дәгъва кыла? Айза Шаймарда. Узган җомгадан алып бүгенгә кадәр республика штабы Татарстанда коронавирустан үлгән 8 кеше турында хәбәр җиткерде. Шуларның 3-се турында соңгы тәүлектә. Аның берсе Ярчаллыдан 79 яшьлек Ират, 2 яклы үпкә ялкынсынуыннан тыш хроник авырулары да булган дип хәбәр ителә. Ковид диагнозы расланган мәрхүмнең икенчесе Яшелүзәннән 66 яшьлек ханым район үзәк хастаханәсендә үлә. 51 елгы тагын бер ханым Казан хастаханәсендә 24 июль көнне дөнья куйган. Хәзер бездә үлем очраклары 39-га җитте. Соңгы тәүлектә ковид диагнозы тагын 33 кешегә куела, күпчелеге 20 кеше. Хастаханәдә калганнары өйдә дәвалана. Яңа очракларның күбесе Казанда, 18 кеше. Ярчаллы, Арча, Тукай, Югары Сланда 2 кешәр, калган районнарда берәр очрак. Татарстанда хәзер коронавирус диагнозы барлыгы 5469 кешегә куелып, шуларның 4324-е савыккан. Татарстанда хәзер 502 кеше үпкә ялкынсынуы белән хастаханәдә ята. Яңа саннарны бүген сәламәтлек саклау министрының беренче орынбасары Әлмир Абашев җиткерде. Аларга үпкәнең вируслы ялкынсынуы дигән диагноз куелган. Моннан тыш Ярчалыда үлем очракларының артуына да аңлатма бирделәр. Абашев сүзләренчә, бу диспансерлаштыруның тукталып торуы хроник авырулардан интегүчләрнең хастаханәләргә мөрәҗәгать итмәү белән бәйле. Наша стратегия дальнейшая заключается в том, что Безнең максат барлык профилактик чараларны кайтару, хроник чирләрдән авыручыларны диспансерлаштыру күзәтүенә кую, халыкны тикшерүне тулы көчкә эшләтү. Якын киләчәктә бу эшләр тормышка ашачак. Без башка хәбәрләргә күчик. Акчасыз да, машинасыз да калулары ихтимал. Алдагы материалыбыз Мамадыш районында яшәүче гаилә турында. Югары Яки авылыннан абыйлы энеле Ренат һәм Фердинанд Хановлар танышларыннан автомобиль сатып алган булган. 2 ел йөргәннән соң суд приставлары килеп машинаның залогта икәнлеген хәбәр итә. Транспортны тартып алырга җыйналар. Ни өчен банкта теркәгәндә ЮХИДИ идарәсе дә залог турында берни әйтми. Әйтергә тиешме? Рания Абдрахманова бик катлаулы хәлгә ачыклык кертергә тырышты. Кулларында машинаның паспорты, күзләрендә яшь. Автомобильне сатып алганда абыйлы Неле Хановлар әлбәттә булай килеп чыгар дип уйламаган. Ринат Ханов 5 ел ялгызы гына 2 бала үстерә. Хатыны үлеп киткәч, кызы белән инвалид улы тәрбиясе аның өстенә калган. Бала авыргач Казанга еш йөриләр. Машинасыз булмый дип 2 ел элек кулдан сатып алалар. Хәзер ул машинаның залог табылуы ачыклана. Бер сүз юк, чиста машина, чиста да бер долгым юк, бер нәрсәм юк ди. И менә монда язылганча инде 19 елның июль айында, июль башында була инде бу. Без моны уже полностью законны негездә ГАИ аркылы, Мамадыш ГАИ аркылы
Авпера оформить дейін, абый үз исеменә. Бір ел йөргәннән соң гына Хановларга суд приставлары килеп төшә. Илдә менә шул безгә игълан итте инде, менә сезнең машинагыз залогта алып китәм машинаңны ди. Бу машинаны алыр өчен Фердинанд Ханов терлекләрен сатып җыйган акчасын тота. Максаты 2 баласын бер үзе үстерүче әнисенә ярдәм итү була. Мин буларны яратам, алар минем өчен үлеп торалар тоже, абыягына торалар. Ашайтып алып килгән машина бу. Хәзер бу машинаны суд приставлары алып китәм дип тора. Сәбәбе гади, машинаның элеккеге хуҗасы Рөстәм Кәримуллин автокредит алган булган. Шуңа машина банкта залогта исәпләнә. Быел ират кредитын түләүдән туктаган ди приставлар. Biz аның үзе белән дә элемтәгә кердек. Она машина срочно, она бош киткән. Ул бит не понимает. Она просто банктан справка алды, что мен түлим дигән. Мен бит квитанция бирдем. Бирдиләр, аңа машина алабыз бер кем әйтмәя. Мен түләп барам бит, минем бер нигә гаеб юк. Банк белешмә түгел, Рөстәм Кәримуллинны кредитын түләмәгән өчен судка биргән. Мамадыш районы суды исә май аенда залогны кайтарырга куша. Хәзер машинаның кемдә булуы мөһим түгел диләр. Гражданин приобрел автомобиль. Әлеге гражданин машинаны кредит оешмасында залогта булган килеш сатып алган. Закон буенча транспорт белән бергә залогтагы милек хукукы да яңа хуҗага күчә. Шуңа бурычны түләү өчен яңа хуҗа үз машинасын бирергә тиеш булып чыга. Новому владельцу и не отменяет залога. Бу очракта иң кызыксындырган сорау: ни өчен транспортны яңа хуҗага теркәгәндә ЮХИДИ хезмәткәрләре аның залогта икәнлеген күрмәгән? В соответствии с действующим законодательством. Канун буенча бу машинаны теркәү тыелган дигән мәгълүмат бар икән, транспортны теркәмәячәкләр. Безнең базадагы бу транспорт турындагы мәгълүмат буенча суд приставлары аңа быелның 24 июненнән генә шундый тыю билгесе куйган. Яңа хуҗа үз исеменә күчергәндә 2019 елның 14 июненә андый тыю юк иде. Моннан тыш машинаның техник паспорты сатучының кулында булгач, сатып алучылар шикләнмәгән. Бактың исә банклар хәзер кредит биргәндә залогтагы милекнең ПТСын алып калмый икән. Ул очракта милекнең иминлеген ничек саклыйлар соң? Бу хакта машина залогта торган Юникредит банкка сорау бирдек. Тик сюжет эфирга чыккан вакытка җавап килмәде. Хәлгә юристлар ачыклык кертә. Автомобиль был в залоге от 2016 года. Информация висит на реестре залогов. Залог реестрында бар, тик ЮХИДИныкында юк. Һәм транспортны сатып алганчы нәкъ менә яңа хуҗа аның кредитта яки залогта түгел микәнен үзе шушы 2 сайттан тикшерергә тиеш диялар. Собственник новый, который покупает автомобиль. Автомобиль сатып алучы хуҗа мәгълүматны 2 ресурстан ГИБДД РФ һәм залоглар реестрыннан үзе тикшерергә тиеш. Әгәр дә шушы 2 сайтта залог турында мәгълүмат булмаса, димәк ул чиста. Автомобильне тынычлап үз исеменә теркәргә мөмкин. Авыл кешесе әлбәттә моны белмәгән. Я ради детей. Менә бу законны чыгарган ниләрнең намуслары бар бикән аларның. Димәк, сатып алучы өчен иң мөһиме машинаны менә шушы реестр залогов сайтыннан тикшерү. Бары тик шул очракта гына берәр нәрсә килеп чыкса, сез үзегезнең намуслы сатып алучы икәнлегегезне дәлилли алачаксыз. Шулай итеп, кимендә 3 як сатучы, банк һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре катнашында узган килешүдә нәтиҗәдә сатып алучы зыян күрә. Нәрсә бу? Закондагы ак тапма, ничек инде милекнең залогта булуы турында беркемдә бер нәрсә дә әйтергә тиеш түгел. Сатып алучының машинаның залогтамы икәнлеген тикшермәве бары тик аның баш бәләсе ди барлык яклардан. Һәм аның әлеге машинасыз каласы ачыктан ачык, машинасыз да, акчасыз да. Ә менә транспортның элеккеге хуҗасы киресенчә отачак кына, чөнки ул машинаны сатып акчагына алмый, кредиттан да кытыла. Хәзер Хановлар машина сатып алган акчаларын булса да кайтарырга телим. Моның өчен аларга судка мөрәҗәгать итеп, үзләренең ничек бер нәрсәсез калуын расларга кирәк булачак. Мамадыш районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бәлкем безнең тамашачыларыбыз арасында Ринат һәм Фердинанд Хановларга проблемаларын хәл итә алырлык юристлар битараф булмаган кешеләр бардыр. Ярдәм итәргә теләге яки мөмкинлеге булучылар эш сәгатендә редакция телефонына шалтырата ала. Чаллыдагы пассажир йөртүче оешма хуҗасын ярты миллион сум бурычы өчен бүлгенлеккә төшкән дип чыгаралар. Ни өчен аңа салым афераларында катнашкан дип шикләнәләр. Бу хакта тулырак Реальное время электрон газетасында укыгыз. Алда күрсәтеләчәк материалда кеше язмышы турында безгә беренче группа инвалид бабай мөрәҗәгать итте. 80 яшен тутырып килүче Әхәт Хафизов бүген кеше пичмагында яшәргә мәҗбүр. Йорт җирсез калуының сәбәбе дип ул кызы белән кияүен атый. Балалары исә торак алып бирәбез дип вәгъдә итә һәм бу 6 ел шулай дәвам итә булып чыкты. Четерекле хәлне Рәмзилә Гафиятуллина өйрәнде. Урамда бу йортсыз 14 елдан Булган аның фатиры. Натан Рахлин урамындагы 3нче йортта 77 квадрат метрлы иркен торак, әмма көннәрдән бер көнне аңа фатирны бушатырга кушалар. Баксаң, күчмә милекнең яңа хуҗасы барлыкка килгән. Гомер иткән куышының ни рәвешле башта кызы кулына, аннары яңа кешегә күчүен бабай аңламый да калган. Яраткан кызым менә
калдырдылар, ятим. Этләр белән дә шулай нетмиләр. Теркәү палатасыннан алынган мәгълүматкә караганда, 2014 елның башында бабай фатирны кызына саткан, әмма ул бернинди документларга кул куймадым дип бара. Әгәр дә кул куйсам, мин аны белерем. Мин кул куймадым. Минем штамп бар. Мин штамп куярым. Шул ук елның ахырында торакны кызы башка кешегә сатып җибәрә. Әхәт Хафизов бу хакта соңыннан гына белгән. Кызы фатирны сатуын таный. В ходе проверки было установлено, что Тикшерү барышында билгеле булганча, чыннан да аның Натан Рахилин урамындагы бу фатирны 2014 елда кызына сатуы мәгълүм булды. Әмма фатир өчен акча алмаган. Кыз белән кияү бабайга фатир алып бирергә шантырганнар, әмма вәгъдә үтәлгәнне көтеп 6 ел үтә. Вакытлыча үзләренең йортына пропискага да керттеләр ди Әхәт абый, әмма куышларына кертмиләр ди ул. Андрей Борисович! Кертмиләр дә, ачкычта бирмиләр ничә вакыт вроде бы. Хәзергә Әхәт абыйны бер әби йортка керткән. Яклау эзләп прокуратурага да язган бабай. Прокуратура вроде бы әйткәне доля здесь будет дип. Мне доля кирәк түгел. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында да бабайны беләләр булып чыкты. Сторонами правового спора. Хукукый бәхәс физик затлар арасында икән, мондый низакларны кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил хәл итми. Бу очракта нәкъ шулай. Безгә мөрәҗәгать итүченең кызына һәм кияүенә дәгъвасы бар. Мондый вакытта эшне суд ярдәмендә генә хәл итеп була. Чарасызлыктан Әхәт абый җинаять эше кузгатуны сорап, хукук органнарына да мөрәҗәгать иткән, әмма Эчке эшләр бүлегендә аның гаризасын кире боралар, чөнки кызның гамәлләрендә җинаять билгеләрен күрмиләр. Инде ахыр чиктә бабай район прокуратурасына бара. уголовное дело, которое возбудили. Җинаять эше кузгатылган иде, аны ни сәбәпледер туктаттылар. Без хәзер шәһәр прокуратурасына шикаят әзерлибез, җинаять эшен кабат кузгатуны сорыйбыз. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Әхәт Хафизовның кызына мөрәҗәгать иттек, әмма ул әтине яратам диюдән башка сүз әйтмәде. А почему он тогда на улице живет? Не знаю, спросите у него, пожалуйста. Я его очень люблю. Алайда кыз үзенең гамәлләрен прокуратурага аңлаткан булып чыкты. Анда менә нәрсә диделәр. Те деньги, которые были получены. Фатир сатудан кергән акчаларны хәзер яши торган йортларын ремонтлауга тоттык дип аңлаттылар. Алар үз гамәлләре белән Әхәт Хафизовның хокукларын бозуына кире какмый, һәм алар аңа 1 ел эчендә яңа фатир алып бирергә ышандыра. Әмма бабайның ул кадәр көтәргә чамасы юк диләр прокуратурада. Алар үз чиратында бабайга ярдәм итәргә әзер. Күптән түгел Әхәт абый белән сөйләшү булган. Ул әлегә уйларга вакыт сорады диләр. Нәрсә булса да үз кызы бит. Бабай әле дә аңа багышлап шигырьләр яза. Награды больше не надо. Об этом, дочка, знаешь ты. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда йыланнар активлаша гәрчә халык шулай ди. Аларны хәзер моңа кадәр күренмәгән авылларда да очраталар. Хәтта өйгә кадәр кергәннәре дә бар. Халык шундый фотосурәтләрне социаль челтәрләргә урнаштыра. Айруча Орш, Апалташ, Мамадыш районнарыннан шундый хәбәр килә. Быел гына алардан зыян күргән 4 кешене хастаханәләргә озаталар. Йыланнар активлаша, әллә үзебез аларны борчыйбызмы? Социаль челтәрдә йыланнар белән бәйле фотосурәтләр көн сайын диярлек күренә. Мисал өчен менә бу Тузбашны Арча районында төшергәннәр. Һәм Инстаграмнан 50 мең кеше караган инде. Ярты ягы ишкәк бек асынып калды. Ярты утайлып куйдым, мен ярты ягы ишкәктә калды. Йыланга Түбән Аты авылы егете Зөлфәт Кадиров юлыга. Быел алар бик еш очрый. Шуңа аеруча сак булырга туры килә ди. Зөлфәт Кадиров 1 метрдан озынрак йыланны нәкъ шушы болында күреп ала да инде ул атларын су эчәргә алып төшкән була. Бәхеткә йылан аңа ташланмыйча калган. Бер тапкыр да күргән әлемне. Беренче тапкыр күрүем йыланны. Мин дә генә әзрәк башта аптырап калдым да, кулыма таяк алып беренче тапкыр суккач. Шушы авылда көтүче булып йөрүче Хәйдәр Кәримовның да берничә тапкыр йылан күргәч кыты чыккан. Хәзер үлән арасыннан йөрергә куркам ди. Кара, күзләре сары, шуның ягында. Бана бер басмалар. Шуннан зәреме күрә. Наласа югары һәм Түбән Аты авылларында элек тә йыланнар су буйларында, басу кырларда күзәтелгән. Дөрестән дә йыгынтысы бардыр инде. Менә бүтән районнар белән чагыштырганда да бездә менә бу соңгы яңгырларда әле бик аз гына үзеп китте. Аннан соң бит инде менә атналар дәвамында аномаль истеләр күзәтелде. Сәбәбе шулдыр дип беләбез. Белгечләр белдерүенчә, мондый хәл Арча районында гына күзәтелмәй, йыланнар саны да артмаган, бары тик коры җәй үзен сиздерә икән. Информация о том, что змеи... Йыланнарның артуы турында мәгълүмат юк. Җәй җитүгә йыланнар һәрчак активлаша. Кешеләр табигатькә чыккан саен алар белән ешрак очраша. Шулай да йыланга юлыгасыз икән, аларга кагылмаска кирәк, чөнки кагыйдә буларак кешегә беренче булып ташланмыйлар.
иң яхшысы шикле урыннарны бөтенләй урап узу. Арча районыннан Руслан Хусындинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Кыяшы да булды, яңгыры да республиканың 34 районында уракка төштеләр. Авыл хезмәтчәннәре өчен бу зур бәйрәмгә тиң. Шул уңайдан Азнакайда беренче уңыш тиягән олаулар элеваторга озатылганчы шәһәр урамнары буйлап узды. Быел үстерелгән бөртеклеләрдән ясалган оннан пешкән икмәкне халыкка бушлай өләшәләр. Бүген Азнакайда гектарыннан уртача 45 центнер уңыш чыга. Алга таба да сынатырга җыенмыйлар. Безнең инде максат шушы республика көненә булган ипиләребезне җыеп алырга, аның өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бөтенесе тора инде үзебездән, механизаторлардан, авыл хуҗалыгы белгечләреннән һәм инде һава торышыннан, Алла Тәгаләдән тора. Менә тырышып, югалтмыйча үзебезнең ипиләрне җыеп алырга һәм инде хәерле сәгатьтә. Сез Татарстан хәбәрләр тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Корбан бәйрәменә зур бүләк. Инде шушы мәчет халык мәктәпсез, инде безгә хезмәт итсен. Арча районы Югары Курсы авылы халкына кем мәчет төзеп биргән? Бу хакта Айгөл Бәдретдинова. Рәшәткә артындагы иҗат. Первые минуты войны, разгар сражения, выдружение над Рейхстаг флагой. Җиңүнең 75 еллык уңаеннан Казандагы төрмәнең берсендә диварны рәсем белән бизәгәннәр. Түзәтү колониясеннән Илгиз Шәкүров. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүгеннән 8 августка кадәр чираттагы ялга китте. Конституция нигезендә бу вакытта президент вазифаларын республиканың премьер-министры Алексей Песошин башкарачак. Татарстанда тавыш бирү 3 көн дәвам итәчәк, 11-ннән 13 сентябрьгә кадәр. Шул ук вакытта бердән тавыш бирү көне булып элеккегечә 13 сентябрь кала. Россия үзәк сайлау комиссиясе карары нигезендә республика үзәк сайлау комиссиясе бүген алдан тавыш бирү турында шундый карар кабул итте. Әлегә 3 көнлек тавыш бирү Татарстан президентын сайлау һәм дәүләт советына Алабуга округы буенча өстәмә сайлауга кагыла. Бу хакта бүген журналистларга Андрей Кондратьев хәбәр итте. Мобиль сайлаучы механизмы 29 июльдән эшли башлаячак. Аның аша гаризаны 8 сентябрьгә кадәр тапшырырга мөмкин. Шулай ук МФЦ дәүләт хезмәтләре порталы, территория комиссияләрендә, 2 сентябрьдән сайлау комиссияләрендә дә кабул итәләр. Электрон тавыш бирүгә килгәндә быел республикада андый мөмкинлек каралмаган. Башкала үз мәшгульләренә 4 миллион ярым сум акча грант бирделәр. Бу хакта бүген Казан мэриясе киңәшмәсендә әйтелде. Барлыгы 46 кеше 100 мең сумга кадәр ярдәм алган. Әлеге конкурс шул кадәр популяр ки, ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр арасында республикадан читтә яшәүчеләр дә бар. Үз мәшгульләр грант акчаларын ничек кулланмакчы һәм корона кризис аларга ни кадәр тәэсир иткән? Айзат Шаймарданов. Бу ачкычлар куя торган җиһаз, менә шундый. Менә шушындый агач фанердан Лада Шаскарова декоратив әсбаплар ясый. Ләкин корона кризис башлангач, керемнәрен югалта. Апрель аенда минем выручкам 0-га кадәр төшкән иде. Ландыш агач декорларын махсус лазер белән кисә торган станокта эшли, ләкин бу гына җитми. Ул Казан үз мәшгульләре арасында уздырылган конкурста катнаша һәм 100 мең сум күләмендә грант тота. Бу акчаларны мин өстәмә җиһазлар алырга дип, алачакмын ул акчага. Минем мастерскойга термопресс кирәк. Ул минем ассортиментны зурайтырга булышачак. Бик зур акча бу минем өчен, минем мастерской өчен. Үз мәшгульләр өчен оештырылган конкурска Казан мэриясе 4 миллион ярым сум акча бүлеп бирә. Грант күләме 100 мең сум. Әлеге акчага үз мәшгульләр һөнәри осталыгын арттыра яки техник җиһаз сатып ала ала. Личный бренд тебе поможет в том числе увеличить продажи. Диләрә Фатхуллина маркетологының төп эш коралы телефон. Шуның аша кулланучылар белән әңгәмә кора, аларга ярдәм итә, грант акчасына да ул телефонын алыштыра. Если бы не было гранта, мне бы пришлось... Грант булмаса да, миңа телефон сатып алырга туры килер иде. Шуңа да бу зур ярдәм. Соңгы чатнада телефоным сүнә башлады. Шуңа бу грантны бик көттем. Конкурста барлыгы 54 үз мәшгуль катнаша, шуларның 46-сы җиңеп чыга. Бу үз изоляциядан соң эшне торгызыр өчен менә дигән мөмкинлек. Получать дополнительные денежные. Үз эшеңне үстерер өчен грант алу һәр вакыт яхшы, аеруча пандемия, кризис вакытында бу өчен ярдәм. Конкурста катнашырга теләүчеләр Казаннан, хәтта республикадан да читтән күп булды. Тик без үзебезнекләргә генә ярдәм итә алабыз. Алга таба үз мәшгульләр өчен конкурсның икенче этабы башланачак. Бу Казанда теркәлгән 23 мең үз мәшгуль өчен яңа мөмкинлек дигән сүз. Быел гына да аларның саны 6 меңгә арткан. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.
Казанда мәктәп укучылары альпинизм, тау туризмы, чүлмәк ясау, күн эшләнмәләре тегү эше белән шөгыльләнә алачак. Башкалада төзекләндерелүче яшүсмерләр клубларында шундый яңа юнәлешләр барлыкка килә. Хәзер Казанның Юдино, Жилплощадка, Яңарак, Чино бистәләрендә, Халтурина, Кольная, Гарифҗанов һәм Ямашев урамнарында 7 бина яңартыла. Аларның күбесендә эш 1 сентябрьгә кадәр тәмамланачак. Соңгы 3 елда Казанда яшүсмерләр клубларының саны 64-кә җиткән, аларда 15 мең мәктәп укучысы шөгыльләнә. Бу атнада бөтен дөнья мөселманнары Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Шул уңайдан Арча районы Югары Курса авылы халкына зур бүләк ясадылар. Монда өр-яңа мәчет ачылды. Җирле эшмәкәр аны 5 ел дәвамында әтисе васыятын үтәп төзегән. Бәйрәмгә бер атна кала авыл өстендә яңгыраган беренче азанны без дә ишетеп кайттык. Мәчет манарасыннан беренче азан тавышы яңгырый. Җирле эшмәкәр Илһам Хисамиевның күптәнге хыялы була ул. Үләр алдыннан әтисе васыят әйтеп калдырган: "Мәчет төзе улым" дип. 5 ел элек башлап җибәрә. Төзелешкә җирле халык та ярдәмгә килә. Илһам Хисамиев исә хәзер җирле герой. Тантанада әнисе иңнәренә ак шәл салдылар. Авыл халкының да гырурлыгы, Арчаның да гырурлыгы, әйтәсе килә, Татарстан да гырурлыгы дип әйтәсе килә. Мәчеткә йөрүчеләр бар. Бездә менә кичкенә генә мәчет булса да, бәйрәмнәрдә 120-120 кеше җыела. Мәчеткә гомумән сыймыйлар инде. Иске мәчет бинасына монда инде барлык шартларда каралган. Менә әле хатын-кызларга, абыстайларга җәргә мөмкинлек юк. Алар бара улда, алар инде хәзер мәчеткә килә, без җөрибез дип саралар. Шуннан да иске мәчетләр кечкенә таш бинада урнашкан. Советлар заманында ул мәктәп ролен үти. Бәйрәмнәрдә 120 кеше шунда сыенырга мәҗбүр булган. Бүген мондый мәхәббәт бинаны күреп күңелләре сөенә. Яңа мәчет 250 кеше сыйдырышлы. Мәчеткә керәбез, мәчеттә кыйблага карап тора, айда кыйблага карап тора. Без дә кыйблага карыйбыз, карадашка дишен. Без әйтәбез, без вәгъдәбезне ишәмәдек, онытмадык. Менә хәзер мәчет ачылды. Азанын да әйтерләр, дини белемнәрен дә баетырлар. Мәчет янында мәдрәсә ачылды. Остазлары да бар инде. Мин үзем шул иске мәчеттә улларны укыттым инде. Ул вакытта бер дә авылда намаз укыган кешеләр дә юк иде. Менә алар барсы да хайран Коръән да укыйлар, намаз да укыйлар, Аллага шөкер. Арча районында бүген 128 авыл бар, 85-ендә мәчет эшләп килә. Көзгә таба районда тагын 6-ны ачарга планлаштыралар. Югары Курсадагы мәчеткә Илдус исемен бирәләр. Шулай итеп тагын бер әтинең васыяты үтәлде. Арча районынан Айгөл Бәдретдинова, Рамил Гарипов, Рамил Гарифуллин, Яңа гасыр каналы. Җиңүнең 75 еллыгына бүләк Казандагы 19-нчы төзәтү колониясе диварында зур рәсем барлыкка килде. Аның авторы колониядә җәза үтәүчеләрнең берсе. 80 квадрат метрлы панно Бөек Ватан сугышы тарихын чагылдыра. Аны ясау өчен 2 ай вакыт кирәк булган. Илгиз Шакуров колониягә барып әлеге рәссам белән аралашып кайтты. Это последние штрихи, и картина будет готова. Әле 2 ай элек кенә монда буш стена булса, бүген инде зур рәсем. Казанның 19-нчы төзәтү колониясендә утыручы Антон Агапов җиңүнең 75 еллык уңаеннан менә шундый бүләк ясаган. Тут как бы 4 основные зоны. Начало войны, самое начало войны. Рәсем 4 төп өлешкә бүленгән. Сугышның беренче минутлары, иң кызган чагы, Рейхстагта әлем кадаган чак һәм җиңү парады. Кыскасы сугышның беренче минутыннан соңгысына кадәр сүрәтләдем. Антон рәсем ясау белән балачактан шөгыльләнгән. Колониядәге бер бинаның диварын бизәргә тәкъдим иткәч, бик теләп ризалашкан. Рәсем аэрография техникасында 12 төс кулланып ясалган. Гадәттә көнгә 6 сәгать эшли идем, ди Антон. Рәсемнең зурлыгы 80 квадрат метрны тәшкил итә. Аның нәкъ менә шушы мемориал янында барлыкка килүе дә очраклы түгел. Хәзер ул бөек җиңүгә багышланган бу мәйданчыкны тулыландырып тора. Здравствуйте, в эфире студия «Премьер 19». Сегодня в выпуске. Үзләренең телевидениеләре дә бар. Дивардагы истәлекле рәсем турында да сюжет төшерергә уйлыйлар. 19-нчы төзәтү колониясендә хәзер 1000 тирәсе кеше җәзаларын үти. Һәркем күңеленә яткан шөгыльне сайлый ала. Төзәтү колониясендә 13 кружок без организовали. Бу кружокта 600-га якын осужденлар йөриләр. Кемдер рәсем ясый, кемдер җырлый, кемдер бию кружогына йөри, театр кружоклары бар. Нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк, развиваться надо. Вот. Шул исәптән без шушы кружокларны создавать итәргә булдык инде. Вакыт тизрәк үтсен дип инде. Нәрсәгәдер өйрәнергә кирәк бит инде. Антон инде яңа рәсемнәр ясарга әзерләнә. Җирле рәссам якын арада тагын берничә диварны бизәргә уйлый. Илгиз Шакуров, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бөек Ватан сугышыннан соң Калининград шәһәрендә Совет хакимиятенә нигез салучы Бөек Ватан сугышы ветераны Кенигсберг штурмы герое. 1945 елдан Калининградта гомер итүче милләттәшебез Хаким Бектеев турындагы материалны иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында карагыз.
Kimler naстоящий Кинетберг aldı. 26 kişi kaldık. 10 milyon 26 kişi kaldık. Әлеге шундай яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез? Бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе барлык саклык чараларын исәптә тотып, элекеге тәртиптә эшли. Шуңа күрә кухня ясә шкаф-купега заказ биреп, үзегезне бүгеннән үк яңа җиһаз белән сөендерегез. Толырак мәгълүмат 260-766 телефон буенча. Daniel Masterга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайда кояшлы 26 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада аязучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр көтелә 27 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы урыны белән аяза, җылылык 26 градус. Төньяк көнбатышта аязучан болытлы һава, яңгыр явачак 25 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәледә эссе, яңгыр көтелә 27 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадыш Чирмешәндә аязучан болытлы һава 26 градус җылы. Доктор Оз федераль челтәрне медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 26-27 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 42%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.